Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хәбибуллина бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Татарстанның яңа юллары. Бүген төземәсәң, иртәгә соң булачак. Зор объектлар төзелә. Федераль күләмендәге Эш бар, эшләргә кеше юк. Нигә хәзер акча белән дә кызыксындырып булмый торган заман җитте? Аларга сразу ничек әйтергә 80-100 мең эшләргә кирәк. Израиль белән Фәләстин арасында хәрби каршылык. Дөньяны кем кайната? Ике дөнья бер-берсе белән хәзер көрәшә, дип әйтер, көнбатыш һәм көнчыгыш дөньясы. Агачлык эчендә борынгы зират табылган. Кабер ташларындагы китап язырлык мәгълүмат. Казанда быел машиналар саны 451 меңгә җиткән. Башкалада 1000 еллыкны үткәргән 2005 елда 137 мең автомобиль була. 17 елда 4 тапкырга арткан. Без ни өчен тапшыруны бу мәсьәләдән башладык. Иртәгә илдә юл хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Казан кебек автомобиль яшу күрсәткече югары булган шәһәрләрдә алга карап юл салу өстенлекле мәсьәлә. Юл хуҗалыгы икътисад өчендә, социаль инфраструктура үсеше өчендә иң мөһим тармакларның берсе. Безнең республикада федераль гына түгел, халыкара дәрәҗәдәге проектлар тормышка ашырыла. 2 айдан М12 трассасының бер өлеше ачылачак. Чаллы белән Түбән Каманы урап узатырган М7 участогы, буларга әле Әлмәткә илтә торган яңа юлны, Казандагы Горький шоссесын, Кабан күле аша яңа күперне һәм Вознесение трактын өстәргә кирәк. Республика буенча төзелеш һәм ремонтка быел 72 миллиард сум акча тотылачак. Һөнәри бәйрәмнәр алдыннан республиканың юл төзүчеләре зур бүләк ясады. Казанда Назарбаев урамындагы күпер ремонттан соң ачылды, Вознесение трактының бер өлешендә хәрәкәт башланып китте. Икесе дә шәһәр өчен транспорт артериясе ролен үти. Яңа проектларның мөһимлеген Рания Абдрахманова бәяләп кайтты. Вознесение тракты булачак урынны Казанның 1969 елгы генераль планына ук керткән булганнар. Ярты гасыр дәвамында әлеге территория һәр төрле күп фатирлы торак йорт һәм корылмалар төзелешеннән сакланып килә. Барысы да 50 елдан соң шәһәр халкына әлеге матур, зур һәм әһәмиятле объектны тапшыру өчен. Начинаем движение. Алга! Тарихи вакыйга бу атнада булды. Вознесение трактының беренче өлешендәге беренче хәрәкәт. Рөстәм Миңнеханов хәер фатихасы белән юлдан КАМАЗлар узды. В преддверии профессионального праздника наших дорожников мы сегодня запускаем движение на самом сложнейшем объекте Вознесенский тракт. Бик зур рәхмәт. Казанда сары көз, яңа юл машина йөртүчеләрне яшеллеге белән җәлеп итә. Светофорлар юк, җәяүлеләр чыга торган урыннар төзелгән. Без хәзер Җиңү проспектыннан яңа төзелгән Вознесение трактына борылып төштек. Ул Гвардия урамына кадәр 4 чакрым араны тәшкил итә. Күргәнегезчә, юл киң, иркен. Ул янәшә урамнарда җыела торган бөкеләрнең киметергә ярдәм итәргә тиеш. Шул ук вакытта моңа кадәр сәнәгать зонасы саналган территорияләр өчендә зур мөмкинлекләр ачыла. Вознесение тракты буйлап йортлар төзергә җыеналар. Менә күргәнегезчә хәзердә уң якта да, сул якта да төзелеш эшләре бара. Үзем яшәем Константиновка ягында. Безнең көндә анда пробка, иртән пробка, кич көне кеше эштән кайта. Шуңа менә бу һәрбер яңа ачу юллар ул бик шат бөтен халык өчен. 2 ел бик көттек, хәзер шатланабыз. Пробкаларда кимерәк булыр. Бик әйбәт булыр. Яңа юлны Казан халкы шул кадәр көтеп алды ки, ачылган көнне үк бөке җыелды. Әмма бу трактның өлешчә генә ачылуы белән бәйле иде. Ул вылетная трасса дип атала да. Эшләп бетергәч башкаладан бернинди тоткарлыксыз очып кына чыгу мөмкинлеге бирәчәк. Бу мәсьәләне вакытлыча хәл итәр өчен инде өстәмә борылыш ясыйлар. Ул 15 метрлы. Аннан дүшәмбедән йөреп булачак. Менә шул бөкеләр бетәрәчә, шундан заезд ясыйбыз, разворот. Алар моннан борылып китәчәк. Аннан борылып китәчәкләр 60-ка таба. По первому этапу Вознесенского тракта Вознесение трактында автобусларда йөриячәк, әле яктырту баганаларына кронштейннар беркетү мөмкинлеге дә бар. Димәк, киләчәктә монда электр транспортында эшләтеп җибәрергә мөмкин булачак. Для электрического транспорта. Вознесение трактының икенче этабы Җиңү проспекты белән М7 трассасын тоташтырачак. Анда эш 30%ка башкарылган. Әлегә юллар кисешкән урында күпер төзиләр. Шушында була 2 полоса, якта да 2 полоса. М7 как было, так и будет. Аның астыннан Вознесение тракты буйлап килеп, федераль трассага менү урыны булдырыла. Моннан Яршаллы ягына да Мәскәүгә китергә дә мөмкин. Хәзерге вакытта безнең да путепровод, путепроводның обратная засыпка песком барлыкка китерелә. Моның өчен хәзер гидроизоляция, аннан соң без песок белән күмәбез, послойное уплотнение белән
То есть, шушы эшләр башкарыла. Тракт тулысынча тезелеп беткәч, Вознесенская, Зурклыки, Самосыр, Салмашы, Привольный һәм Вишневка бистәләрен тоташтырачаклар. Димәк, шәһәр үзәгеннән М7 трассасына нибары 20 минут эчендә барып җитеп булачак. Шуңа охшаш проект Горький шоссесын төзекләндерү. Анда 4 полосаны 6 итәләр, зур борылыш, җир өстеннән чыгу урыннары ясала. Шәһәр эченнән трассага чыга торган мондый туры юллар транспорт хәрәкәтенә уңай йогынты ясый ди белгечләр. Юл бик әйбәт, ул безгә башка юнәлештәге юлларны әзрәк киметергә булыша. Кысман автофурамын, кимете машиналарын, тамында Адель Кутуй, Родина юллары, урамнары. Мамадышский тракт пока әле ул разгружать итми, чөнки бу юл төзелеп бетмәгән. Аның М7 белән тоташса, аннары Мамадышский тракт әзрәк машиналар киметер. Мамадыш тракты 2012 елда универсиада алдыннан киңәйтелде. Ул чакта аны 30 мең машина узырлык итеп төздиләр. Хәзер бу чик узылган. Шуңа күрә шәһәргә яңа чыгу юлы бик кирәк. Әмма борынгы шәһәрдә мондый трасса салу гаять катлаулы проект булып тора. Монда инженер коммуникациялар бик күп. Аларны күчерергә, башка урыннарга урнаштырырга кирәк. Шуның өчен монда катлаулырак. Былтыр хәйран гына зур эшләр эшләнде. Быел дәвам ителә. Зур объектлар төзелә. Федераль күләмендәге объектлар төзелә. Татарстанда быел барган төзелешләр моңа кадәр булганнары белән чагыштырырлык түгел ди белгечләр. Соңгы тапкыр мондый кылачлы проектлар универсиада алдыннан гына тормышка ашырылган иде. Быел алар бөтен республика буйлап төзелә. Зур объектларның иң зурысы менә М12 дип әйтик, Мәскәү Казан трассасы төзелеп бетергә тиеш. Без аны 19 декабрьдә тәмамлыйбыз һәм актводы белән Мәскәүдән Казанга хәтле юл ачабыз. Ул инде республика өчен бик нык кирәкле юл иде. М7 юлында нык эшләр апарыла бүген. Инде әйтик, надземный пешеходный переходлар төзелә 22 штук. Аның 11-ен быел бирегә планга куелган. Аннан соң Яршаллы һәм Нижнекамск обходы эшендә эшләнәләр. Моннан тыш Шулман аша яңа күпер төзелеше. Яршалыдан Башкортстан чигенә кадәр уза торган юлны 4 полосалы итү. Аларны 2024 елда төзеп бетерергә җыеналар. Зур Яшел Үзән проекты буенча 6 чакрымлы тагын бер яңа трасса төзергә җыеналар. Ул Салават күпере яныннан узар дип планлаштырыла. Планга зур трассаларның дублерларын төзүдә кертелгән. Алар мөгаен түләүле булыр. Инвесторларга шундый мөмкинлек бирү юллары карала. Икътисады тотрыклы республика өчен булар барысы да асфальт өслек кенә түгел, чын мәгънәсендә киләчәк үсеш өчен юл салу. Рания Абдрахманова, Рүзәл Шәрипов, Рәмзил Гарипов, Ләйсән Сәйтова. Адымнар. Россия социологлары кызыклы тикшерү уздырган. Безнең илдә һәр 6нчы кеше эшеннән канәгать түгел. Һәр 3нчесе аны киләсе елга алыштырам ди. Һәр 4нчесе яңа һөнәр үзләштерергә әзер. Россия хөкүмәтендә кадрлар кытлыгын икътисадтагы төп проблема дип атыйлар. Предприятиеләрнең 60%-на хәзер кеше җитми. Бүген икътисад өчен кадрлар мәсьәләсе чимал белән тәэмин итү, технологиялар, логистика һәм башка проблемаларында узып, беренче урынга чыга. Шул ук вакытта илдә эшсезлек дәрәҗәсе иң түбән күрсәткеч 3%-та тора. Иң кызыгы шул, бүген югары хезмәт хакы белән дә эшкә җәлеп итә алмыйлар. Хезмәткәр акчаны түгел, социаль пакет үзе өчен җайлы график кебек шартларга өстенлек бирә башлаган. Ел башында КАМАЗ үсеш өчен 20 мең эшче кирәклеген белдерде. Казанның авиация заводы 1 мең кешене эшкә алыр иде. Алдагы репортажны әзерләгәндә Гөлназ Сайфетдинова нинди генә оешмага бармады. Россия дәрәҗәсендә эшләүче холдинг мул, ерак бер авылдагы кеше бизнес оешмасымы хәл охшаш. Карагыз әле монда. Буш өстәлләр бар. Ни өчен дип уйлыйсыз? Безгә кеше җитми. Күкмараның данлыклы киез итек комбинаты. Шимал да бар, товарга ихтыяж да, әмма күптән ил брендына әверелгән итекне басарга эшче куллар юк. Эшләп кенә карыйлар дигән, эш авыр бит, кул эше. Шуның аркасында кешеләр авыр дип санап кул эшен. Алар китәләр җиңеләр эшкә. Хәзер комбинатта 446 кеше эшли. 15 ел элек 900 булган, совет чорында 1300. Ул вакытта 3 смена эшләгәннәр. Хәзер бергә кала. Кешенең хәзер нишләтер физический хезмәттә бик эшләре килми. Ну, килгән кешегә без эшләргә өйрәтәбез, пожалуйста. Акча эшлим дигән кешегә монда эшләргә була. Уртача хезмәт хакы 35 мең сум. Сезон вакытында премия өстәлә. Зарплата да беренче урында.
новый бит ничә кешенең эшне өйрәтергә кирәк, эш белән кызыксыну кирәк. Кеше җитмәгәч, итекләр дә азрак җитештерелә, тәүлегенә 6000 бардан 1600-гә калган. Предприятие дальше да эшләсен, тагы да 30 ел, 50 ел, 80 ел эшләсен өчен все-таки определенный состав яшьләр булырга тиеш. Республиканың көньяк көнчыгышына барсак, анда да шул хәл. Әйтик, Азнакайда 40 ел элек оешкан нефтемаш заводында товар җитештерүне арттырырга уйлыйлар. Ниятне чынга ашыру өчен конструктор, эретеп ябыштыручылар кирәк. Направлениелар күп. Нефтяниклар якларында бар направлениелар, шул тиз төзелә торган зданиелар направлениесе да күп. Специалистлар җитми. Азнакай буенча гына әйтсәк, бүгенге көндә безнең 66 кеше центр занятосында, а вакансия 600-га кадәр җитә. Димәк, бүгенге көндә 9 вакансияга бер кеше. Хәзер республикада 6000 кеше эшсез булып санала, вакансияләр 38000. Соңгы елда гына да бер урынга дәгъва кылучылар саны 2 мәртәбә кимегән. Бер эшче һөнәренә 3 кешедән артмый ди белгечләр. Шул ук вакытта күңел ачу тармагы һәм масс-медиа өлкәсендә бер урынга 14 кеше дәгъва кыла. КПТУда без укытып карадык швеяларны целевой буенча 20 швея кыз. Бездә практик үттеләр, укыттык. Доп стипендияларга түләдек, әмма дә ләкин шул 20 кыздан берсе генә калды бездә эшкә. Без үзебезчә шулай уйлыйбыз. Блогерлар популярлашты. Алар нәрсә күрсәтәләр? Акчаны өйдән генә эшләмичә, физик эшсез генә эшләп булганын. Яшьләр шуны күрәләр дәген, шуңа кызыгалар. Мәктәпне укып бетергәчтен барсы да телиләр высшее учебное заведениега укырга керергә. Укыган балалар китәләр олы шәһәрләргә, заработная плата буенча все-таки яшьләрнең оценкасы күбрәк, аларга сразу ничек әйтергә 80-100 мең эшләргә кирәк. Без 35 мең, 30-35-50 мең дип алып диячен, юк, безгә ул акча җитми. Хезмәт базары ул үзгәрә, ниндидер бүтән яңа формалар бар. Без әйтәбез удаленная занятость, электронный сату. Ул дөрестән дә һөнәр базарына үзенең өлешен кертә. Демография кризисы, эшче мигрантларның китүе, сәләтле яшьләрнең чит илләргә күченүе, шулай ук ковид һәм өлешчә мобилизациядә эшчеләр җитмәүгә китерә. Республикада икътисад ныгый, сәнәгатьнең мөмкинлекләре арта, заказлар күбәя, яңа эш урыннары барлыкка килә. Яшьләрнең эш сайлау принциплары белән бергә шушы сәбәпләр кушылып, шундый ихтыяҗ туада. Бүген хезмәт базары ул эшче базары. Ул әйтә, нинди аңгар кирәк хезмәт хакы, нинди гарантиялар кирәк. Һәм без бүген күрәбез, кемдер сайлый эшне, менә минем торган кая мин торам, менә шунда гына булсын, җәя мин телим эшкә җөрергә. Кемдер тели интернет буенча гына эшләргә. Бүтән регионнардан, бүтән тармаклардан без Татарстанга чакырабыз икән кешеләрне. Без күрәбез, бүген КАМАЗ, бүген Горький исемендәге зур шундый Зеленодольскида эшләгән предприятиеләр, алар бөтенесе дә хезмәт хакы гына түгел, ниндидер тагын социаль гарантиялар бирәләр. Пожар башлангач түгел, пожар башланганчы уйларга кирәк. Һәр җитәкче көн сайын моның турында уйларга тиеш. Шуңа күрә кадрлар кытлыгын системалы рәвештә хәл итәргә кирәк. Линиза Ризванова Биектауда җиһаз җитештерә, 10 хезмәткәре бар. Шуларның икесе генә районнан, калганнары Казаннан килеп йөри. Юл хакын каплау өчен җитәкче транспорт бүлеп бирә. Хезмәт хакы 80 мең. 80 меңсы инде аның менә теге бер эш булмаганда да мин түләргә тиеш бу акчаны. Әгәр дә инде премиялар белән була икән, анда инде 100-дән артык та алырга мөмкинлек ала. Хезмәт хакын алыр өчен син нәрсә эшләргә риза дигән беренче сорау, мин шундый сорау бирәм. Икенчедән, нинди профессиональ сыйфатларың бар? Нәрсә беләсең, нәрсә эшли беләсең? Аннары инде шул сөйләшкәннән соң, алар белән әкренләп эшли башлаганнан соң, әгәр дә чыннан да бу кеше 70 мең алырлык эшли икән, әгәр дә тырыша икән, өйрәнә икән, укый икән, ни өчен түләмәскә түләргә була. Кеше өчен тиешле шартлар тудырсаң, ул китми, ди Линиза Ризванова. Хезмәт хакыннан кала туклану, ял итү, спорт белән шөгыльләнү, уңайлы эш графигы кебек шартларны күздә тотарга кирәк. ЦИОМ үткәргән сораштыруда хезмәткәр андый социаль пакет эш графигы белән бәйле өстенлекләрне аерып күрсәтә. Шулай да иң төп таләп дип югары хезмәт хакын атыйлар. Бүгенге көндә хезмәт хакы 105 мең сум. Шуңа карамастан, бу хезмәт хакы белән дә бездә ихтыяҗ
бар эшчеләрдә. Менделеевскийда урнашкан аммоний заводы Европада ашлама җитештерүче зур оешмаларның берсе. Хәзер 1390 хезмәткәре бар. Җитештерү арта, яңа цехлар ачыла, шуны күздә тотып тагын 150 кеше кирәк. Читтән килгәннәр ташламалы торак белән тәэмин ителсә дә, 100 мең сумлык хезмәт хакы алса да, кадрлар җитми. Моның сәбәбе күпчелек очракта уку һәм стажировка белән бәйле. Чөнки безнең предприятие бик уникаль һәм авыр. Һәрбер яңа килгән кешегә баштан уку процессын үтәргә кирәк, стажировка үтәргә кирәк. Бу 3 айдан 6 айга хәтле дәвам итә. Кирәкле белгечләрне үзләрендә әзерләү өчен шәһәрдә химия технология лицее ачылды, тиздән инженерлар мәктәбе эшли башлаячак. Күп очракта предприятиегә квалификацияле кадрлар кирәк, эшсезләр арасында квалификациясе булмаганнар күп. Әлеге мәсьәләне тулаем хәл итү кирәклеген Дәүләт Советына еллык юлламасында Рөстәм Миңнеханов ассызыклап әйтте. На протяжении последних лет наблюдается тревожный тренд уменьшения численности школьников, выбирающих ЕГЭ по естественным научным направлениям по профильной математике, физике, химии. Важно переломить эту тенденцию. Для этого нужна грамотная профориентационная работа, предпрофильное и профильное обучение с участием предприятий. Мәктәп, күллият, вузлар, оешмалар бу мәсьәләдә барда бәйләнгән булуы аңлашыла. Кем ничек әзерли, кайсы күпме хезмәт хакы түли, нинди шартлар тудыра һәм кем шул шартларда шул хезмәт хакына эшләргә риза була. Шул рәвешле хезмәт базарында бүген җитди көндәшлек бара. Гөлназ Сайфетдинова, Әдилә Закирова, Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Саитова, Алмаз Зияддинов, Ирек Хәбибуллин, Адымнар. Израиль белән Фәләстин арасында хәрби каршылык башланганга бер атна узды. Якын көнчыгыштагы хәл бу атнада башка яңалыкларны артка чигереп, беренче урынга чыкты. Вакыйгаларга карата төрле фикерләр яңгырый. Үз карашын Россия президенты Владимир Путин җиткерде. Израиль, конечно, имеет право на обеспечение своей безопасности и гарантии этой безопасности. В Израиле живет очень много наших соотечественников, бывших граждан Советского Союза и России. Этот фактор для нас реальный, конечно. Мы же не можем об этом забыть. Но, с другой стороны, у нас с арабским миром очень хорошие отношения. Многолетние, десятилетиями. И в первую очередь, конечно, с Палестиной, которой в свое время обещали, что будет создано палестинское государство со столицей в Восточном Иерусалиме. Им же обещали. Решения были приняты на уровне ООН. Они вправе рассчитывать на исполнение этих обещаний. 1947 елда ук Берләшкән Милләтләр Оешмасы Израиль белән Фәләстингә аерым дәүләтләр буларак хукуклар бирү турында карар чыгара. Ләкин ул бүгенгә кадәр тулысынча үтәлмәде, ди Шәрык дөньясы белгечләре. Без бу атнада якын көнчыгыш илләрдәге сәясәтне яхшы күз аллаган галимнәр белән аралаштык. Алар Фәләстин белән Израиль арасындагы конфликтның шишмә башы һәм аның ни өчен нәкъ менә хәзер куерып китү сәбәпләрен фаразлады. Берләшкән Милләтләр Оешмасы 47 елда шундый карар кабул итә, мондый дәүләтләрне барлыкка китерү. Чөнки без беләбез, икенче бөтен дөнья сугышыннан соң яһүдләр шактый зыян күрде һәм киләчәктә мондый зыян булмасын өчен алар өчен аерым бер дәүләт төзеп бирергә. Шушы карар гамәлгә ашу белән икенче көнне үк дип әйтергә була, гарәп илләре Израильгә каршы сугыш башлады. 5 ил Мисыр, Иордания һәм башка илләр Израильгә һөҗүм итте һәм үзләренең карар белән ризасызлыгын шулай белдерде. Чөнки аларның фикеренчә бу җирләрдә беркайчан да яһүдләр яшәмәгән, бу саф гарәп җирләре, монда гарәпләр яшәргә тиеш. Менә бөтен Израиль, хәзерге Израиль дәүләтенең тарихы бу менә шу сугышлар белән башкарылган. Шуңа күрә инде менә бу конфликт бара, туктамый, дәвам итә. Менә бу шул Фалестин халкы, газ секторы халкы, алар мөмкин түгел, аларның өчен яшәү алга таба мөмкин түгел. Чөнки алар чынлап та менә хәзер менә ул ниндер теге Купшы сөз түгел, сүз içinde әйтелгән түгел, концлагерь дип әйтсәк, шундый шартларда яшиләр. Сусыз, электриксыз, медицинасыз, дарусыз һәм башка бик бөтен яктан да аларны билеп алганнар, алар бер кайда диңгез ягыннан да чыга алмыйлар, Мисыр ягыннан да чыга алмыйлар. Менә бу
законлы рәвештә хәл итмичә моннан туктатып булмый. Берләшкән Милләтләр оешмасының Иминлек советының карары дистә еллар дәвамында үтәлмәде. Шуңа күрә бу карар үтәлгәч очракта гына бу конфликт Израиль белән Фәлестин арасында уңай хәл ителәчәк. Берләшкән Милләтләр оешмасына хупланган принципларына нигезендә Фәлестин дәүләтен дәүләт буларак танырга тиешләр. Шул вакытта гына дөньяда тынычлык булыр. Газа секторында үткән вакыйгаларны күреп барабыз. Ул спецслужбалар белән әзерләнгән махсус операция. Тикмәгә генә сугыш алай бик көчле башланып китми. Монда бик зур хәзерлек күрәбез. Монда парапланнар белән очучы махсус кешеләр дә булган. Бу әзерлекне Газа секторында гына әзерләп булмый. Газа секторы ул бик шундый нечкә урын, бик шундый сизгер урын. Анда шундый провокацияларны башкарып җибәрү бик җиңел. Ике дөнья бер-берсе белән хәзер көрәшә, дип әйтер, көнбатыш һәм көнчыгыш дөньясы. Элек ниндер Советлар Союзы вакытында шул гарәп илләре, Африка илләре алар карыйлар иде. Нигә Мәскәүгә Советлар Союзына ышанып, ул яктан безгә ярдәм килешә һәм ярдәм бар иде. Хәзер дә вакытта менә буларның бу халыкларның хәзер көче дә үсте, менә ышаныч та үсте үз көчләренә. Чөнки алар күрәләр Россия өлкәгечә Советлар Союзы кебек үзенең хукуклары өчен, үзенең статусы өчен, дөньядагы статусы өчен көрәшә, уңышлы көрәшә һәм бу ярдәмне сизеп, алар да үз хукукларын сырый башладылар хәзер. Тарихыбызны, халкыбызның бай мирасын саклау уңайыннан Буада бик үзенчәлекле эшкә алындылар. Монда нәкъ шәһәр үзәгендә ташландык хәлдәге бер зират бар. Агачлар күмеп киткәнлектән анда кирип караучы да булмый диярлек. Әмма күршедә генә никадәр кадерле һәм кыйммәтле мирас саклануын алар соңрак аңлый. Баксан, бу бик борынгы зират икән. Тарихчылар аңа 500 ел бар дип исәпли. 200 ел элек куелган кабер ташлары табылган. Аларны өйрәнгән саен халкыбызның дини тарихы, дин әһелләренең шәхесе ачыла бара. Бу тарихчысы Рашид Амишев шушы урында мемориаль комплекс ясарга тәкъдим иткән. Күптән түгел эшне башлап җибәрделәр. Минемчә, ул Татарстан районнарында ачык һавада музей форматында эшли ала торган әле беренче шундый зират булачак. Монда килеп бай тарихны өйрәнергә мөмкин икәнлекне Алия Хәйретдинова күреп кайтты. Буа шәһәрендә борынгы татар зираты бар. Галимнәр фаразлавынча, кадәр 500 елга якын тарихы бар аның. Шунда инде күмелгән бик күп күркәм шәхесләр, зыялылар. Бүгенге көндә 200ләп борынгы гарәп язулы шундый ташлар саклана. 2017 елда Буа халкы зур эшкә алынмаса, буларның берсен дә белеп булмас иде мөгаен. Шул вакытта борынгы зиратны чистарта башлыйлар. Агач куаклардан арындырган саен кабер ташлары ачыла. Аларның күбесе 18-19 гасырныкы була. Кайберләре данлыклы дин әһелләре, галим, зыялыларныкы. Монда язылган Нургали Хасановның кем булуы хакында, аның тормыш юлы, биографиясе, кая укыган, остазлары. Бу инде ишан булган инде, шейх булгач, ул вакыт өчен һәм инде бик танылган мударрис, мәдрәсә җитәкчесе, имам. Шушы Буа шәһәрендә Әл-Буави булгач, Буа шәһәрендә яшәп, шунда гомер кичереп, хезмәт куйган, шунда вафат булып күмелгән дигән мәгълүматлар монда язылган. Нургали Хәсәновның кабере борынгы зиратның түрендә урнашкан. Аның Буадан икәне билгеле. Башта Казанның Апанай мәдрәсәсендә, аннары Бухарада укый. Шунда гыйльми дәрәҗә ала, хәтта анда Гатар мәдрәсәсен җитәкли. 2 шәкерте имам, унысы ахун, 8 мәдрәсә мөдәррисе булып китә. Нургали Хәсәнов ислам мәгарифе өлкәсендә казанышлары өчен император Николай II-нең алтын һәм көмеш медале белән бүләкләнгән. Госманлы мәмләкәтенең султаны Габделхамид II галимне Османия ордены белән бүләкли, хәтта үзе белән хаҗга да алып бара. Бу кадерле мәгълүматны Буа тарихчысы Рашид Амишев ачыклый. Безнең татар халкы бик күркәм, шундый затлы, дәрәҗәле халык. Шушы тарихын күбрәк белгән саен, аның теге традицияларын күргән саен, безнең никадәр күркәм икәнен аңлыйбыз. Һәм шушы халкыбызның теге алга этәрүче зур галимнәре без булуы, күркәм шәхесләре, юмарт байлары булуы, күркәм яхшы җитәкчеләре булуы, бу инде безнең халкыбызның тагында үстергән, көчәйткән. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дигән Шихабетдин Мәрҗани. Тарих ул истәлек. Аны безгә әби бабаларыбыз, әти-әниләребез төрлечә калдыра ала. Китапларда, милли киемнәрдә, җырларда, хәтта кабер ташларында да. Менә бу зиратта да кабер ташы өстендә чалма
язма бар икән, димәк монда дин әһеле җирләнгән. Шулай ук кабер ташының һәрбер ягында нидер язылган. Туган, үлгән еллары гына түгел, ә кешенең бөтен тормыш юлы. Кабер ташларындагы язуларның күбесе заманында Буада яшәгән каллиграф Гарифҗан Вәлидов Буави иҗаты булып чыга. Ташның һәр ягында гарәп имләсе белән татарча язылган. Бу кабернең сахибе, хуҗасы Айни Джамал Муллина Шәриф байның җәүзәсе, димәк хатыны. Бу язуларны әлбәттә бик сирәк кешеләр генә укый ала, әмма тарихыбыз белән кызыксынучылар күп булу, мондый мирасыбызны саклау максатыннан Рәшит Амишев әлеге урынны тәртипкә китерергә тәкъдим итә. Хәзер тирәсен таш койма белән әйләндереп алганнар, киләсе елга капка куярга ниятлиләр. Һәрбер кабер ташының язуы тәрҗемә ителәчәк, аны махсус QR-код аша укып булачак. Ташланып хәлдә кебек күренәйде ул. Бик күп ишкән куаклар дибез инде, бигрәк килен баскан. Экскаватор китереп, тамырларын чыгарып, 100дән артык КамАЗ тамыр чыгарылды моннан. Менә шуларны чистарткач кына чыга башлагач, билдек бу әйберләрне. Тагын да инде менә алдан сезгә күрсәттем инде ташларда язган төрле дугалар. Алар инде ята иде, кайсы ауган, кайсы тигендә, кайсы монда, кайсы куа арасында. Аларны җыеп бергә менә шунда итеп, иншалла булдырып, ачык һавада булган бер матур булган музей кебектә. Үзебез белмәсәк, кешегә сөйләмәсәк, аның турында белмибез дә кем икәнен. Нургали Хасан турында гына без менә әле күптән түгел генә белдек. Менә монда җирләнгән шәхесләр бит бик күп алар. Үз вакытында алар Буа өчен, Татарстан өчен күп өлеш керткәннәр. Шуңа күрә без аларның тарихын белергә тиеш. Караңгы түгел кызым, анда генә куаклар гына баскан, анда безнең газизләребез, безнең әти бабаларыбыз да зата дип әйткәннәр хәтеремдә инде минем. Зиратның тарихын ата-бабаларыннан ишетеп белүчеләр Буада бар булып чыкты. Алар хәзер монда килеп дуга кылып китә. Димәк, буыннар шылбыры юкарса да үзелмәгән. Может, үзебезнең шын кан кардәшебез, шын әби бабайларыбыз да жатадыр. Нургали Хәсәнов, Габдинасир Мөхәммәд Әминов, Абдулла Гыбайдуллин, Мөхәммәд Шәриф Муллин Буа мәдрәсәсе хәзрәтләре. Алар шушында җирләнгән, урыннары билгеле кабер ташларында гомер тарихы. Галимнәр әйтүенчә, мондый эшне һәр районда башларга булыр иде. Ул һич шиксез үлгәннәр рухына дога, яшьләргә мирас, туристларга авыл, шәһәрләргә килгәч карарга тарихи һәйкәл булачак. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Адымнарына дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш Кодак сәхифәсендә. Исәнмесез. Буа районы башлыгы җыелышка кечкенә кызы белән килгән. Балалар бакчасыннан аларга башка кеше булмаган ди. Әнисе дә эштә. Күрәсең, әнисенең эше главаныкыннан да тыгызрактыр. Кызчык җитди рәвештә җыелышта катнашкан. Утырыш нәтиҗәләре буенча әтисенә бәлки берәр эшлекле тәкъдимдә керткәндер. Протокол буенча. Ну, кто готов отвечать? Можно выйти. Красноярскида бер бала төнге 4нче яртыда мәктәпкә чыгып киткән. Будильниги ялгышлыгы белән. Портфель күтәргән малайны ЮХИДИ хезмәткәрләре туктата. Үзләре дә аптырап кала чөнки. Малай, ты откуда? А я у меня телефон перемотал. Ты в школу, что ли, пошел? Да? А как матушка тебя отпустила, мама? Бүген күп кенә мәктәпләр балаларны сыйдыра алмый. Беренче, икенче сменада укыталар. Менә бит сезгә идея. Төнге 3тә 3нче сменада оештырырга була лабаса. Төрле һөнәр ияләре тормышыннан берничә яңалык. Түбән Новгородта шушы көннәрдә Кремль тирәсен җыештыручылар сугыша язган. Көрәк бүлешә алмаганнар. Полиция килеп кенә тынычландыра алган. Нижегородский Кремль. Туристы, дети. А тут друг другу лопатами дугать. Кызык, полиция хезмәткәрләре дә әйтик, пистолет бүлешә алмый үзара сугыша башласа, аларны тынычландырырга губернатор чыгар иде микән? 5 гасыр дәвамында Түбән Новгород Кремле төрле һөҗүмнәргә әзер булгандыр, әмма көрәкле яуга түгел. Мәскәүдә МЧС хезмәткәрләре фатирда бикләнеп калган гаиләне коткарырга килә һәм коткаралар. Менә бит, эшли бит йозагыгыз дип, эштән бикләп карыйлар һәм үзләре дә эштә кала. Шулай итеп, яңа бригада МЧС чакырырга туры килә. Инде бу МЧСларны коткарырга. Үзебездә Әгерҗедә бер МЧСник абзыйны лаеклы ялга бик хөрмәтләп озаттылар. Сиреналар белән, өстенә су кыеп. Гадәттә аэропортта беренче рейс самолетны шулай каршы алалар. Шуннан да ким булмады бу.
Хәер, пенсияга чыгу яшын арттыргач, аңа җитү сөенешеннән әллә нинди фонтаннар да эшләрсең. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам, бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.